Кунаклар, конкурста җиңүчеләр, үткәле ягъзалары. Рәхмәт иң беренче чиратта шушындый карлы буранлы көндә килеп җиткәнегез өчен. Әле безнең бөтен кешеләр килеп җитә алмады. Алар әкренләп җыелырлар, ләкин инде без сәгать 1дә башларга дигәч башлыйбыз инде. Безнең Казан утлары журналының һәр вакытта да менә тәртибе бар иде. Ел ахырында нәтиҗәләр ясап, киләсе елга бурычларны билгели торган. Равил Фәйзуллин вакытында бик матур дәрәҗәдә узды ул безнең. Хәзер бу ел шушы үткәлегә тагын бер бизәк өстәлде. Biz инде Татнефть белән берлектә бик матур хәзинә дигән конкурска яңак та ясыйбыз. Иң беренче шуны әйтеп китәргә кирәк. Бу конкурска без әлбәттә Татнефтькә рәхмәтлебез. Икенче чиратта инде шушы конкурсны аңлап, безгә эшләргә ярдәм иткән өчен Татнефть җитәкчесе Айрат Нәтовичка бик зур рәхмәт. Шуннан да бу безнең язучыларыбыз өчен, укучыларыбыз өчен, авторлар өчен бик зур бүләк булды. Дөресен әйткәндә, без аны оештырып җибәргәндә бу кадәр нәтиҗәсе зур булыр дип көтмәгәндә идек. Ләкин беренчедән аның географиясе бик бай булды. Бездә катнашучылар арасында Төркиядән, Россиянең Пермьнән, Чувашиядан, Башкортстаннан бик күп әсәрләр килде, Татарстан төбәкләреннән. Гомумән алганда жюри хөкеменә без 11 повесть, 30дан артык хикәя һәм инде балалар язган 40тан артык хикәя һәм шигырьләрне тәкъдим иттек. Бу инде үзегез күреп торасыз, бик зур нәтиҗә. Һәм инде форсаттан файдаланып мин һәммәгезгә дә рәхмәт әйтәм. Шушы конкурска ярдәм иткән өчен. Инде мин сүзне шушы конкурсның имзалар өчен жюри рәисе Камил Кәримовка тапшырам. Biz bütün традицияларны бузып, бөтенләй башка котлаудан башлыйк әле. Чөнки редакциядә иң кадерле кеше хәзер безнең шоферыбыз, ул безнең почтальон да, ул безнең автор да, ул безнең коткаручыбыз да, сәяхәткә алып чыгып, исән-сау алып кайтучыбыз да, ул безнең хәтта су ташучыбыз да. Мондый водительләр бик сирәк була. Рәсәм Усманович, башлыйк әле шуны. Равил абый, сезгә бик зур йөкләмә кушабыз без хәзер бит. Казан утлары журналында 25 ел эшләп, сезнең әле мондый водительне күргәнегез юк. Сезгә аның белән эшләргә насыйп булмады. Һәм менә күрегез, нинди җегетләр килде хәзер безгә. Әйдәгез әле шушы тәбрикләүне тапшырырга, шушы мактау грамотасын тапшырыр өчен сезне чакырыйк әле. Авырыксынмагыз инде. Алдан кисәтмәдек, шуңа күрә үзе дә каушап калды Равил абый. Разил Исмәгыйлевич, шагыйрьләр арасында машина җиртә торган 3 кенә кеше бар. Аның берсе дип торабыз, берсе залда утыра, Гәрәй Рәхим. Равил Абдрахманович, сез шушы Татнефть агентлыгының генераль киңәшчесе бит инде сез хәзер. Буларак, менә шушы Наил, кая безнең Наил дустыбыз? Эй, җанашым, тагын суга киткән инде. Юкмы? Наил, килегез әле. Менә укыгыз әле, Равил абый, мондый мактау грамотасы укыганыгыз юк әле сезнең. Редакциягә куйган зур хезмәтләре өчен рәхмәт хаты белән бүләкли. Халык шагыйре кулыннан мондый мактау кәгазьләр алган водительләр берәү генә республикада. Җәмәгать, мин каушаудан әйтергә дә онытканмын. Безнең бүләкләрнең суммалары бик зур. Повестьта җиңүчегә 100 мең, икенче урынга 80 мең, өченче урынга 50 мең һәм эш кызыксындыру бүләге 25 мең. Хикәядә җиңүчегә 70 мең, икенче урынга 50 мең, өченче урынга 25 мең һәм эш кызыксындыру бүләге 15 меңнән. Балалар өчен беренче урынга 15 мең, икенче урынга 12 мең, өченче урынга 8 мең һәм кызыксындыру бүләкләре. Күреп торасыз, суммалар бик зур. Бу инде безнең авторларны уятып җибәрү өчен бик зур күркәм стимул булды инде. Яхшы, инде
ел төгәлләнгәндә әдәби конкурска йомбак ясауның үзенең бер кемәтмешле символы бар, сөенече. Былай тиз генә оешкан, ләкин шул дәрәҗәдә актив булыр дип уйламаган идек, һәм авторларыбыз хөрмәт итеп шул кадәр күп әсәрләр белән катнаштылар. Рәхмәт аларга. Ләкин иң мөһиме Казанлылар журналы хәзер ул безнең мәктәп балалары журналында, алар өчен аерым сәхифәләр чыгып килә иде, ак җилкән дигән, һәм ниһаять менә хәзер алар инде безнең конкурсларда катнаша башладылар. Шуңа күрә безнең бүгенге җиңүчеләрнең күпчелеге диярдәй мәктәп балалары булыр. Инде иң беренче итеп Беләсез, Казанлылар журналы һәр вакыт шигырь белән ачыла. Шуңа күрә шигърият номинациясыннан башларгадыр ул. Һәм шигърият номинациясында кызыксындыру бүләген тапшыру өчен без хәзер Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, сөекле шагыйрыбыз, Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире дә ул бүлектә, бүлек мөхәррире Гази Нурмуратны чакырабыз. Монда ул каядыр монда, үзе дә белми, күрәсезме? Бүген шуның белән кызык та без бер нәрсә оешмаган кебек, ләкин бөтенесе оештырылган. Солидно чыга, матур гына ебет. Минем җанна басып торса, кызык булмас иде әле ул. Михаил достым. Так, вая синең бүләгең. Менә укалы шушыннан. Безнең хәзер, юк, үзем укыйм. Былай булыр. Кызыксындыру поэзия номинациясында кызыксындыру бүләге белән Раят Шафигуллин бүләкләнә. Һәм ул безнең Апас районының Шәүкәт Галиев исемендәге Бакырчы мәктәбеннән. Ул түбе мине. Кем анда? Кайсын бирдең? Мине кыз бала. Кем дигән? Айзилә? Юк, Рияз Шафигуллин. Рияз Шафигуллиннан башлагыз. Кыз баладан тими торык әлегә. Менә уже кемдер катышкан безгә без җыгында. Инде шулай башландымы? Хәзер назлыгы мисал бирә. Ник ул хәтта бер, тагын торасың бер назлыгы. Вот менә. Хәзер безнең менә тимәгез күче белә тора тәртип кенә шул кадәр акча купюрасы куйган кебек куйган им матур дип кенә. Номерларын бутагансыз. Назлыгы Сабирова, Нурлат шәһәренең 5нче урта мәктәбеннән. Безнең монда мәктәпләр гомуми белем бирү дип аталган иде. Без аны гадиярәк итеп әйтербез инде. Так, Исламия Сафина килми. Килми, Марат. Инде Исламия Сафина Петраш районы Сафин Файзи исемендәге мәктәптән җиңүче иде. Номинация бу кызыксындыру бүләгенә, ләкин ул килә алмады. Шәли бик җирак, анда буран чыккан иде. Хәзер Марат Ихсанов Бөгелмә шәһәренең 16нчы гимназия укучысы. Бөгелмә монда гына ул килгәндер дип уйлыйм. Рәхмәт. Гази Нур достым, рәхмәт. Әйбәтрәк төштә фотога булды. Бутты бу, әлегә бетте, әнә шул кыздан калма. Инде укучылар арасында шигърият номинациясының беренче тәбрикләргә тиешле кешебез 3нче дәрәҗәле диплом яулаган Динә Котлашын хәзер туктагы чакырам. Безнең әзерләнә хәзер әйтәм Камилә Мустафина, Арча районының 6нчы номерлы урта гомуми мәктәптән. Котлау өчен без чакырабыз хәзер Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәсьәләләр идарәсе җитәкчесе Лилия Марсовна Әхмәтҗановны чакырабыз. Тәбрикләр өчен фотога төшәргә әзерләнегез. Җитәк шапагыз белән. Так. Хәзер Гөлгенә Шакурова Чувашстан Республикасының Комсомол районыннан. Ой, мала. Хәзер беренче дәрәҗәле диплом белән Ландыш. Кайда киттең? Беренче дәрәҗәле диплом белән Әтнә районы Күнгәр мәктәп укучысы Ландыш Габдрахманова тәбрикләнә. Бүләкләнә. Чөнки акча булгач бүләкләнә дип әйтү дөрес була торгандыр, юкмы? Кем җитмәгәнме? Яхшы. Сез җылы кулыгыз белән тоттыгыз. Рәхмәт, буран, Әтнәдә дә буран. Менә күрәсез, авторлар һәммәсе кадерле. Хәтта монда кергәндә кемнең ничек кул кысуыннан аңладым мөнәсәбәтне. Җиңүче риза булганнар кулны бик нык кысты, кайберләр кулны бик кысасы килмәде. Ләкин монда жюри составы зур иде һәм без абсолют дөреслеккә ирештек дип саныйбыз. Инде
Мәктәп укучылар арасында хикая номинациясында җиңүчеләрне бүләкләүгә күчәбез. Кызыксындыру бүләге белән Айзидә Мингалиева безнең тәртиптәме? Мин хәзер грамотаны алдан әйтәм, чөнки эзләргә вакыт калдырам. Котлау өчен без хәзер Казан утлары журналының бүлек мөхәррире бик күп конкурсларга җиңеп, бик күп мактау кәгазьләре һәм призлар алган җиңүче прозаигыбыз Айгөл Әхмәтгалиеваны чакырабыз. Бүләкләрне тапшырыр өчен. Мин әйтеп өлгердемме? Менә Айзилә Мингалиева Чувашстанның Комсомол районы дидем, әйттемме? Әйттем. Менә бит. Әзрәк Иркәилгә шаган җирләр бар, аз гына әйбәт. Ләкин Иркәилнең катышы юк. Инде икенче җиңүчебез кызыксындыру бүләгенә Адилә Маннаповадыр. Адилә Маннапова Бөгелмә шәһәренең Мустафа Инҗәл исемендәге лицей-интернат укучысы. Хәзер шигърияткә генә түгел, хикая, прозага да матур кызлар килә башлады. Рәхмәт. Рәхмәт, Айгөл, хезмәт иттең. Әйбәт, без менә Мабзаллар бирсә яңа ел кичендә. Хикая номинациясендә мәктәп укучылары арасында бунда бит инде куелган. Абсолютно шулай. Ләкин башта эзләр өчен мин вакыт бирәм, шуңа күрә җиңүчене атарга тиешмен, чөнки бу талчык чыга башлады монда. Һәм мин хикая жанрында җиңүчеләрнең 3нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнү өчен чакырам. Әмир Фәрхуллин, Мамадыш районы Кече Кирмән авылыннан, ул монда булса килә тора. Котлау өчен без Татарстанның халык шагыйре һәм шушы Татмедиа агентлыгының өлкән киңәшчесе Равилага Файзуллинны яңадан урыннан кузгатып, сезнең алга чыгарып бастырабыз. Равил абый спорт ярата ул, аны кем әйтмешли урыннан кузгатудан нәрсә юк, кирәксә йөзә, кирәксә йөгерә. Бүген әле шаңгадан кайткан. Әмир Фәрхуллин. Üçüncü urun alğan için Mamadış rayonu Urda Kirmen Məktəb oxucusu Əmir Fərqulli. Alvatavada Boşlasya, əgəyinlərini, avuldaşlarını, həm bizim tərəmdaşlarını, yazışı oyunlarını süyündürlük ettirib şehit olubuz, yəmi? Равил абый прозага нихай, Равил туктагыз, Равил абый туктагыз, эш бетмәде. Сез эштән бик качмагыз, килегез монда. Киңәш кенә түгел, бүген эшлисе бар. Равил абый хәзер Аллага шөкер, хәзер прозага әмирләр килә башлады. Тагын бер әмир, Әмир Гыйбадуллин, Яшелүзән районы Мулиле мәктәбе укучысы. Монда ул безнең Әмир Гыйбадуллин. Ярар, буран асыл тибез калдыра. Равил абый, әле бар. Һәм менә 1нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнүче авторыбыз Алина Хәбибуллина, Актаныш районы сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты укучысы. Президент укысында. Ләкин аның өчен чыгып алырга аның сеңлесе бар иде, бер туган килмәде монда. Ярар, сез алып кайтып махсус тапшырысын интернатта. Равил абый, сезгә бик зур рәхмәт. Бүген грамота Яхшы рәхмәт, игътибар өчен, түзеп тыңлап утыру өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде без шын журналны әйдәп бара торган проза жанрына һәм поэзия жанрына күчәбез, ягъни зурлар әдәбиятына. Булай тик. Ой, кагыз. Бу арада бюрократка әйләнеп бетәбез, ачыламасыз. Белгәнегезчә инде повестьлар һәм хикаялар номинациясында булды безнең ярыш, төп ярышы бит. Һәм менә без хикаялар номинациясында, номинация түгел, хикаялар жанрында кызыксындыру бүләкләренә ия булган дусларыбызны чакырабыз монда. Монда титуллар белән, монда кыска гына бар. Нәрсәсен алырга белгән юк. Әйдәгез, Айзилә Мингалиева, Чувашстан Республикасының Комсомол районы Тукай авылы. Булдымы бу? Я Ходаем, менә күзексез, мактанып күзексез эшләү. Тагын бердә бирегез. Комсомолда килгән. Күзексез эшләүнең бер гаебе бу җегетләр. Ачуланмагыз инде, гаеп итмәсез. Пенсияне тикмәгенә бирмиләр аны. Хәзер без кызыксындыру премияләре белән хикая жанрында кызыксындыру номинациясына Гөлфия Султанова дип чакырабыз.
Гүлфия Султанова шулаймы? Гүлфия Султанова. Мындамы безнең? Монда инде мәктәпләрне әйтеп тормыйбыз, чөнки мәктәпне кайчан тәмамлаганын беркем дә сорашмадык. Бармы, килмәгәнме? Килгән? Әйдәгез, рәхмәт итегез. Сезнең хәзер чыгып басыгыз, бераз басып торыгыз. Ой, кәгазь күп малай. Хәзер фотога төшә торыгыз. Сезне көн сайын күреп булмый, шушы конкурслар белән алдалап юмалап алып килмәсәк, бик килмисез. Без хәзер кызыксындыру номинациясын тапшырырга, бүлекне тапшыру өчен Татнефит вәкиле, Рухият нәшриятының редакторы Рамил Миңнуллинны чакырабыз. Кайда ул? Мондамы безнең? Монда иде. Рамил достым. Син мондамы? Суыктаймы монда? Әйдәгез әле. Әйткәнебезчә, Гөлфия Султанова. Рамил достым, хәзер сезгә эш күп бүген. Һәм икенчесе Рәфкать Шаһиев. Без инде әсәрләрнең исемен әйтеп тормыйбыз, чөнки монда Казанлылар журналын укыган кешеләр утыра, һәммәсе таныш. Рәхимет достым, якынрак кил. Сез бәлки еш очрашасыздыр инде ул зонада бит, нефт тирәсендә. Фотога төшкән булыгыз бергә. Күңелле булыр безгә дә. Яшерен батырын түгел, безнең халык язучылар арасында актив язучы шагыйрьләребез дә күп. Гәрәй Рәхим, кызыксындыру бүләге лауреаты. Гәрәй Васильевич, дөрес әйтәсез. Безнең дөрес әйтәсез, безнең кызыксындыру премиясының суммасы кайбер конкурсларның беренче призыннан да күбрәк. Шуңа күрә һәм чын күңелдән рәхмәт сезгә. Инде кызыксындыру премиясе тагын бер җиңүчесе Гөлфия Султанова. Айта, яңа 1 2 3 4. Ирек Бәдретдинов күптән көтеп утыра инде безнең Казанлыларына никадәр хат җибәрде, никадәр хикәя җибәрде, һәм менә берсе җиңде тәки. Безнең якын достыбыз. Менә шпаргалка кирәк, шул шпаргалка. Хәзер инде рәхмәт сезгә Рамил әфәнде. Рәхмәт. Без инде сезне әкрен генә җал итертәбез. Һәм монда хикәя жанрының җиңүчеләре, төп җиңүчеләре 3нче дәрәҗәле диплом бит җиңүчеләрне Татарстанның халык шагыйре, Татарстан халык депутаты Разил Валиевка тапшырыр идек. Зур икламаны әгәр каршы килмәсә. Һәм 3нче дәрәҗә диплом белән Альберт Хәсәнов. Шулаймы? Монда Альберт Хәсәнов килдеме? Ул үзенең вәкилен җибәрде. Кемне җибәрде ул? Доверенное лицо. Бар, не, тапшыралар. Нидән рәфкать тапшыра барып. Икенче, гафу итегез. Икенче дәрәҗә диплом белән Рәмзия Габдулхакова бүләкленә. Рәмзия килгән кебек иде, күрдем. Рәхим итегез монда. Менә. Димәк, тагын алда бер бүләк көтәләр аны, бит яз көне. Бу бик матур фал. Юк, тагын разышмагыч бер генә бер калды. Һәм 1нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнә Забир Гыймаев. Түбән Камадан ул Зилзиләдән соң дигән хикәясе өчен бөтенләй башка төрле жанрда язылган. Без бик сөендек. Рәхмәт сезгә, Размагыч. Рәхмәт. Онытмабыз моны, Алла белсә бу яхшылыгызны. Сезнең инде безгә бик күп яхшылыклар эшләдегез. Һәм инде ниһаять без повесть номинация жанрына күчәбез име. Җитди, әлбәттә жанр. Бәхәсләр күп булды. Әле соңыннан да булыр бәхәсләр бәлки. Ләкин нигә дисәгез дә, без үзебезнең журналны хөрмәт итәбез, авторларыбызга бөтенесе дә якын һәм мөмкин кадәр объектив булырга тырыштык. Ләкин һәркем үзен гений дип исәпләмәсә, бу конкурста ул катнаша алмас иде. Әгәр кеше үзен бин начар язучы дип санаса, ул язучы түгел. Шуңа күрә без бөтенебез дә талантлылар, шуңа күрә без бөтенебез дә дахилар һәм бөтен нәрсә гафу ителә бүген. Һәрбер нигездә. Ләкин бер бар. Журнал укучысының фикере белән редакциянең фикере тәңгәл килмәскә мөмкин дигән язу бар ахырда. Шулай бит, әйеме? Расул Усманович. Шулай. Инде повестьләр жанрына килгәндә
Хәзер без мин әлеге дә баягы Мен җиңүчеләрне чакыра торам хәзер инде. Повесть жанры акчасы без Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Салиховны чакырабыз хәзер, чөнки повесть бик җитди әйбер. Монда бәхәсләрдә турырга мөмкин, бәлки сезгә сораулар да булыр әле, Һәм кызыксындыру премиясының беренчесе итеп Әхтәм абый Зариповка килгән кебек иде, ул килде бит, әйме? Ул хәзер иртә белән чыга һәм төшкә килеп җитә, чөнки без аны менә шушы хәлдә дә иҗатка тартып китер алдык. Ул шушы иҗат белән аякка басты. 2 тапкыр инсульт алганнан соң Казан утлары журналы аның иң зур сихәтханәсе булды. Иҗат кешене аякка бастыра. Әхтәм абыйны бирегә чыгару, шуның өчен дә кирәктер. Кайберләр күреп белмәскә мөмкин йөзгә. Әмма ләкин Әхтәм абыйның Татарстан Республикасына, телевидениега, шулыгы хәзер әдәбиятка эшләгән эшләре бик кыса әйтеп аңлатмаслар. Безнең иң яшь Котлаучы. Әхтәм абый Зарипов шушы була. Яшьлегемә кайтарган. Аның кирәге була. Раул абый фотокарточкалар белән нинди альбом чыгарды, әйме Раул абый? Әкрен генә. Әхтәм абый кайта тора әкрен генә, кайта түгел. Урынына утыра тора. Аның урынына пьедесталга бер подиум дип әйтә яздым. Пьедесталга чакырабыз. Беләсезме, менә бу конкурс шу кадәр кыска шартларда үтте. Игълан итү белән нәтиҗә ясау арасында 11 генә ай иде. Һәм аз гына булса да соңга калса, Марат Кабиров гомумән премиясез кала язган. Икенче безнең шушы кызыксындыру премиясының икенче авторга Марат Кабировка дуа дигән повесть өчен. Ну, өлгерә инде. Төн чыкканчы повесть язып китергән ие. Рәхмәт, қолны кысмалар. Батыйты просто ризамын, рәхмәт. Давай, Хәзер азгынайым, әйе. Безнең инде чынлап та бу география ягыннан халыкара конкурска әйләнде. Чөнки Чувашстаннан да, Перемнән дә, Ульяннан да, Шәледән дә бар иде халык өеме. Һәм аннан соң менә Башкортстаннан без авторның үзен эзли башлагач кына белдек. Башкортстаннан булып чыкты бу автор Фәнзәлия Бәдердинова. Хәзрәт чишмәсе дигән бу хикаясе өчен, повесть өчен безнең кызыксындыру бүләгенә лаек булды. Бәлки хәбәр кылыш әйтегез, әйе. Казанлыкларына бик зур рәхмәт. Әдәбиятыбызны шулай күтәргәннәр өчен, шушындай ярыш үткәргәннәр өчен. Әгәр дә Яшьләр берлеге рәисе чыгып аларга да рәхмәт әйтмәсә, бу һич тә дөрес булмас иде. Егетләр, киләчәктә дә бу эшегезне дәвам итегез. Без бик рәхмәтле булыр идек. Киләчәктә әдәбиятыбызны бойтуда бик матур эшләр башлар. Бергә Алла бирсә. Инде конкурсның тагында җитдирәк жанрына күчәбез. Повестьлар жанры яшерен батырын түгел. Үпкәләүчеләр дә булыр, бәлки беренче урынга лаек әсәр юк дип санадык, ләкин аның акчасы югалмады. Ул безнең аның хакына без инде кызыксындыру бүләкләрен арттырдык һәм повестьлар жанрына 3нче урынга 2 бүләк бирергә дип уйладык. 3нче дәрәҗәле 2 диплом тапшырырга дип. Ягъни ул акча беркая китмәде. Хәзер мин башта җиңүчеләрне чакырып куйым икән соң инде, ягъни сезне чакырып икән. Әйдәгез, тәбрикләүчене чакырыйк, чөнки без аны сирәк күрешәбез. Гомумән әйткәндә, гозеребез булмаса без аны бөтенләй күрмәскә мөмкинбез. Гозеребез булса гына эзләп табабыз. Республиканың Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айрат Зарипов. Рәхим итегез. Әйе. Хәзер мин инде авторлар өчен үзем дулкылана башладым. 3нче дәрәҗә диплом белән Рамис Латипов лаек булды. 3нче дәрәҗә дипломга.
Küreksiz nefitçileri ismini etsen de bula hatta. Şulay uк 3-нче дәрәҗә дипломга Тәлгат Галиуллин зур улпат язучыбыз, иренмәде язды, катнаштык һәм беренчеләрдән булып килде аның повесте. Ширканчык ала торган әсәр булды ул безгә. Нишләргә белмәдек, аңа карап төзәтергәме, ягъни тегеләрне Тәлгат абыйны төзәтергәме, тегеләргә карап дип аңламадык, нәрсә белмәдек. Cemaat dinler çıkman sürekli Birinchidan, Tatneftika national konkursini so'rov programmaga ishtirok için rahmat. Chindan da ilk qiziqli belgi bo'ldi. Hamda bahslarda bo'lur, hali bo'lur. Mesela benim yüzümün geroyim, o şunun arasında neftçilerinin atası. Çünkü annem neftçi bulmadı da, bulmayacak da. O elektrologiya kollejini bitirgen, mektep işlegen bir iki yıl. Onlar neftçi Ramaşkin'e şu gadi işçi bulup yani. Hem gadi işçiden Baltı'da, Elmet'te neft öngörülerine şemili bulup Tatneft'nin 10 yıl devamında oturdu o şirketleri andılar. Hemen sonra mesleğe aldılar. O Sır'ın neft ministralığının orunbasarı olup 10 yıl devamında işledi. Hangi şahıs bizim neftçiler arasında bulgan yok. Болашақта түгел, әміне мен ойлаған едім, менен бұл повестен шыққаш, мені Татнефтке шақырып алырлар да, Талғат абай, мені сен аның турында бір роман жазады, біз төлейміз деп Бәлки. Булыр әлі, Алла білса. Рахмат. Енді тағын бір, мына бүгінгі тантананың әйтергә кирәк иң югары бүләге дип саныйбыз бит инде. Икенче дәрәҗә дипломга лаек булган Айзира Гәрәева. Төркиянең беренче нефтчесе татар дигән повесе өчен һәм Төркиядә турып шушы конкурска катнашып, буранда безнең авыллардан килә алмадылар. Ул бүген Төркиядә самолеттан төшкән кеше. Менә ни дәрәҗә әдәбиятның фанатигы. Рәхмәт сезгә. Türkiye Tatarlarından kökselen hem Türkiye'de yaşayan işler bir zor şahıslar var bizim Tatarlarının hem bu Tatarlarını görgende bu Tatarlar hakkında məlumat işitkende şunday bir Tatar мәхәле искә төшә. Тауның ераклыгы менә тауның башына күрә. Әгәр менә башларын сайын ул зур тау икән. Bizim Tatar şahısları da şulay. Yakınayvan sayın kireneri tağın da zorrak kişiler eken, zorrak işler başkarlarına görüne neftçilerini, Tatarstan neftçilerini katılıyor. Hem şu Tatar neftçisi Türkiye neft ülkesinin büyük zor ilişkirken, industriyasından Kırgızistan 30. yıllarda birinci Türkiye'de konferansiya ötkədi. Hem Türkiye neft uyuşmasının жетекçisi derecesine көтерілген Tatar şahsılar. Şulay ol Vayez İshak'ın dolanışısı, Sadri Mahsudi bilen tanış bolgan. Şunday ulpat şahsları bilen işlegen Tatar mahallecilerine büyük zor yerden getirgen işi. Bir yakta fenni hem teknik bilgiş, yukarı derecede. İkinci yakta millet işinin başkan şahıs. Büyük siyinip hem büyük zor tırışlıklarına fikretmek dedi. Рахмат. Айратын атым, рахмат сезгә. Evet, рахмат. Инде мәгълүм булганча, менә шушы әдәби әсәрләрдән Төркиядә дә нефтне татар кешесе тапкан, беренче нефтне чыгаручы кеше, Магаданда беренче алтынны табучы да татар егете, һәм бөтенебез беләбез, Көнбатыш Себердә дә газны казучылар татар егетләре бөгелмәдән ышкан вакыты беренче. Димәк, киләчәктә ярышлар дәвам итсен дисәк, Газпромның да уенга катышуын телибез.